Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Ваша главная задача через 12 месяцев живые, здоровые должны быть дома. Әлмәтебез ир егетләрен олы һәм дәрәҗәле юлга озатты. По всем фактам следственное подразделение возбудило уголовное дело по статье 159 Уголовного кодекса Российской Федерации «Мошенничество». Кырыгалдарлар кармагы Наташаның интим хезмәте 17 мең сум. Азнакай нефть һәм газ чыгару идарәсенә 65 ел. Азнакайда нефть һәм газ чыгару тулы куәттә бара. Татарстанда узган тәүлектә коронавирусның 249 яңа очрагы теркәлгән. Өчесе читтән кертелгән, 246 кешедән йоккан очраклар. Шулай ук Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәте 72 кешене хастаханәгә салулары хакында 177 кешенең өйдә дәвалануларын хәбәр итә. Татарстанда коронавирусның 33147 очрагы билгеле, 26429 кеше тернәкләнгән. Барлыгы 1 758 кешегә вакцинация үткәрелгән. Шуларның 1 165897-се икенче прививканы ясаткан. Төп темаларга. Армия хезмәтен үтү патша Россиясендә гади халыкта гына түгел, дворяннарда да олы дәрәҗәдә саналган. Советлар Союзында да солдатта булган ирләргә аерата хөрмәт һәм дан булган. Бүген хәрби хезмәт профессионаллар кулында гына булырга тиеш дигән фикер булса да, закон буенча 18 тулган сәламәт ир-егетләргә хәрби бурычны үтәү закон тарафыннан тиеш. Бүген Әлмәтебез үзенең 26 ир-егетен олы һәм дәрәҗәле юлга озатты. Ваша главная задача через 12 месяцев живые, здоровые должны быть дома. Шын ир-егетләргә шын иратның аталарча киңәше. Әлмәт хәрби комиссары Решат Сабиров олы юлга кузгалганчы тагын бер кат ватан каршындагы бурычларын үтәргә җыенучыларга теләкләрен җиткерә. Яшьләрнең күзендә ныклык, җитдилек һәм куелган максаттан тайып булмау. Пришел сюда по собственной воле. Үз теләгем белән китәм хезмәткә, ватан каршында бурычны үтәү якыннарымны һәм үземне саклар, көчле булыр өчен. Ну и в принципе испытать себя, быть сильным. Было желание такое, чтобы служить в Росгвардии. Росгвардиядә эшлисем килә, киләчәгемне шунда күрәм. Будет, естественно, полезно. Есть желание связать свое будущее с этим. Я закончил Казанский федеральный университет, специальность прикладная информатика и экономика. Мин КФУны тәмамладым, белгечлегем информатика белән бәйле. Шифрлар укучы булып, дәүләт серен саклыйсым килә. Өстәвенә бу минем законлы бурычым да. Думаю, каждый мужчина должен пойти в армию, отслужить. Да, так требует закон. Хәрби хезмәткә чакырылучыларның һәр кайсы ил каршында булган бурычын үтәргә кирәклеген аңлый. Тик күбесен иртәнге 3тә Әлмәт хәрби комиссариатына киләчәгә чакырып китергән. Егетләр хәрби тәҗрибәне карьера баскычында үсәр өчен кирәклеген яхшы аңлый. Шагом марш! На призывной комиссии каждый призывник изъявляет желание, где бы хотел проходить службу, где предпочел бы. Чакырылыш комиссиясендә егетләр кая хезмәт итәргә теләүләрен хәбәр итә һәм сәламәтлек буенча категорияләре билгеле булгачта, аларның теләкләре исәпкә алына. Әгәр дә мисал өчен аларның С категорияле автомобиль йөртү таныклыклары бар икән, хәрби транспорт командасына, медицина белеме булганнар фельдшер яки медбрат соралган бүлеккә озатыла. Медицинское образование, он направляется уже в те части, где нужны фельдшера, медбрата. То есть специальность обязательно учитывается. Бүген хезмәт срогы нибары 12 ай тәшкил итә. Гаиләдә дә, мәктәптә дә армия хезмәтенең дәрәҗә булганлыгын, тәртип зарарлыгын искәртеп тору кирәк дип белгечләр. Чөнки бүген Әлмәт районында хезмәттән качып йөрүчеләр дә юк түгел. Гадәттә егетләр торак яки эш урынын алыштыруына вакытында хәбәр итми. Нәтиҗәдә хәрби хезмәткә чакырылыш кәгазе адресатын тапмый интегә. Андыйларга карата административ җәза каралган дип кисәтә белгечләр. Мисал өчен бүген 43 егет административ җаваплылыкка тартылган. Ләкин бу сюжетның геройлары алар түгел. Хәрби бурычын үтим дип хыялларын чынлык итәргә юл алган 26 әлмәтле. Хәерле юл сезгә, егетләр. Радифа Нугманова, Милена Валиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Куркынычсызлык термины юлларда гына түгел, шәхси милек өлкәсендә дә кулланылырга тиеш. Сүз кабат кырыгалдарлар турында. Әлмәттә соңгы атнада гына да бер юлы берничә кеше җиңел акча эшләүчеләрнең корбаны булып полициягә мөрәҗәгать иткән. Мошенниклар кемнәрне аулый? Алдагы минутларда. Әлмәт полициясенә шәһәрдә яшәүче 51 яшьлек хатын-кыз мөрәҗәгать иткән. Зыян күрүче аңлатканча, билгесез кеше аңа табигый дубленка сату турындагы белдерү буенча шалтыраткан.
Җинаятчы сатучыдан банк картасының номерын һәм башка реквизитларын соратып, банксыз түләргә тәкъдим иткән. Кыргылдарларның хәйләсенә эләгүен хатын картасыннан 3750 сум акчасы салынгач кына аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. А 26-летний мужчина хотел купить хоккей. 26 яшьлек Ират хоккей инвентарь сатып алган вакытта 12 мең акчасыннан кулак каккан. Мөрәҗәгать итүченең кесә телефонына хоккей клюшкалар сату турында СМС хәбәр килгән. Товарны китерү детальләре турында фикер алышканнан соң сатучы паспортның фотосурәтен һәм банк картасының номерын җибәргән. Ир 12 мең сум күләмендә акчаны банк картасына күчергән. Номер карты. Күпмедер вакыттан соң зыян күрүче сатучыга үзенең заказы турында мәгълүмат алу максатыннан хәбәр яза. Әмма сатучы элемтәгә керүдән туктый. Тагын бер очрак. Шәһәрдә яшәүче 46 яшьлек Ират интим хезмәтләр күрсәтүдән файдаланып, интернетта тиешле белдерүләр эзли башлаган. Сайтларның берсендә ул Наташа исеме астында кыз анкетасын сайлап алган һәм күрсәтелгән телефон буенча шалтыраткан. Администратор барлык кызыксындырган сорауларга җавап биргән, хезмәт күрсәтү бәясен җиткергән. Ир 5000 сум күләмендә акчаны алдан түләп куйган. Аннан соң Виталий Борисович исемле менеджердан шалтырату килгән. Ул янәсе страховка өчен тагын 4500 сум акча күчерүен таләп иткән. Зыян күрүче шалтыратучының таләбен үтәгән. Шуннан соң менеджер шалтыратып тәрҗемә белән проблемалар булганын, шуңа күрә тагын 7500 сум акча җибәрергә кирәклеген белдергән. Гомумән алганда гариза бирүче 17000 сумга якын банк операциясе кылган. Шуннан соң ул мошенникларның корбаны булуын аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. По всем фактам следственные подразделения. Әлеге фактлар буенча тикшерү бүлеге тарафыннан Россия Федерациясе җинаят кодексының 159 статьясы буенча җинаят эше кузгатылган. Российской Федерации мошенничество. Хәзерге вакытта интернет кибетләр зур популярлык казана. Бүген мондый сәүдә мәйданчыкларында күп төрле товарлар һәм хезмәтләр сатып алырга мөмкин. Моннан кыргылдарлар да бик оста файдалана. Мондый хәл булмасын өчен сатып алуларны бары тик тикшерелгән кибетләрдән генә башкарырга кирәк. Товар өчен акчаны күчерер алдыннан башта кибетне һәм товар сатучының тарихын яхшы өйрәнергә кирәк. Материал Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге матбугат хезмәте мәгълүматлары буенча эшләнде. Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Илнең социаль һәм икътисади үсешендә нефтчеләрнең өлеше зур. Шундый тармакларның берсе Азнакай нефть һәм газ чыгару идарәсе. Оешманың бер тармагы булган комплекслы әзерлек һәм нефть кудыру цехының газ участогында эш тулы куәтенә бара. Тулырак Азнакайдагы махсус хәбәрчебез Илмира Шәрифуллин сюжетында. Азнакай нефть һәм газ чыгару идарәсенә 65 ел. Шул уңайдан без аның төрле бүлекчәләренең эш барышы белән таныштык. Сакчыл производство, комплекслы әзерлек һәм нефть кудыру цехында узган дәрес тренинг әнә шулай аталды. Аның максаты һәм гомумән цех турында мәгълүмат белән безне комплекслы әзерлек һәм нефть кудыру цехының җитәкче урынбасары Азат Вәлиев таныштырды. Наш коллектив обслуживает газосбор НГДУ Азнакаев нефть, Баулы нефть. Безнең коллектив Азнакай нефть идарәсенә һәм Баулы нефть идарәсенә хезмәт күрсәтә. Коллективта барлыгы 60 кеше исәпләнә. Производство 350 километрга сузылган. Бүген чираттагы дәрес булып узды. Мондый өйрәнүләр әлбәттә бик кирәк. Бу сакчыл производство белән дә бәйле. Хезмәтне саклау, сәнәгать куркынычсызлыгы белән дә. Мондый дәресләр әлбәттә эшсез югалмый. Персонал бесследно эти занятия не проходит. 40 минутка исәпләнгән өйрәнү дәресе сакчыл производствоның алымнары, кораллары, аларны нефть тармагында ничек итеп нәтиҗәле файдалану кебек сорауларны эшенә алган иде. Тренингта катнашучылар аннан күп кенә файдалы мәгълүмат алдылар. Данное мероприятие было проведено. Әлеге чара хезмәткәрләргә сакчыл производство хакында мәгълүмат җиткерү максатыннан үткәрелде. Бүген операцион карта стандарты темасын өйрәндек. Тыңлаучылар бик канәгать калдылар. Мондый эшнең алга таба тагын да булып торуын телиләр. Ә без үз чиратыбызда булдыра алган кадәр ярдәм итербез. Постараемся, все, что зависит от нас, сделаем. Рәхәт итеп аңладык, аңлатырлык итеп сөйли, күрсәтеп сөйли. В дальнейшем шулай эшләргә тырышабыз. Бик кирәкле информация. Комплекслы әзерлек һәм нефть кудыру цехы Азнакай нефть һәм газ чыгару идарәсенең иң мөһим тармакларының берсе. Производствода сакчыллык, хезмәтне яклау һәм башка җитди мәсьәләләр дөрес оештырылып хәл ителгәндә, цехның нәтиҗәле күрсәткечләре кимемәячәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Алай бердә кимчелекләр әзеррәк кимегән сымак сизмим берәберендә.
Ничек кыйммәт булган, шулай кыйммәт. Татарстан стат бәяләр үзгәрүен раслый. Здесь, конечно, дешевле намного. Бәрәңгене арзанга кая сатып алырга була? Менә шушалар 90-га җиткән инде кызым. Махинур апаның күркәм юбилее. Реклама тиз узачак, безнең белән калыгыз. Безнең илдә инфляция күп еллык максимумнарны яңарта. Росстат мәгълүматларына караганда, бәяләр үсеше темплары 8,13%-ка кадәр арткан. Төрле товар җитештерүчеләр үз продукциясенең кыйммәтләнүе турында кисәтә. Соңгы вакытта Татарстанда бәяләрнең кайсы якка үзгәрүе турында алдагы материалда. Татарстан стат кайбер продукцияләрнең кыйммәтләнүе, кайберләренең арзанаюы хакында мәгълүмат китерде. Әлмәт халкы әлеге үзгәрешләрне сизде микән? Ит кыйммәтләнде, фарш раньше 350 рублей, иде 400 сум. Ит кыйммәтләнде, я. Күбрәк нәрсәләр аласыз? В основном молоко, süt инде, süt ипи. Ну, süt ипинең шул бәясе инде, но төрлечә була инде. От производителя зависит, наверное. Ой, вообще, честно, не заметила, не обратила на это внимания. Сизмәдек берәбердә, бөтен нәрсә дә дорого. Кишере дә дорого, алмасы да шулай юк, итләргә сүз дә юк. Бөтен нәрсә хәзер кыйммәт, магазинга кергән сайын вроде әз генә әйбер аласың, күп акча түлисең. Алай бердә кимчелекләр әзеррәк кимегән сымак сизмим берәбердә. Ничек кыйммәт булган, шулай кыйммәт. 29 октябрьдән 1 ноябрьгә кадәр бер атна эчендә башлы суган һәм алманың 1 килограммы 0,4 һәм 0,21%-ка арзанайган. Кишер дә 0,4%-ка төшкән. Әлеге яшелчәнең 1 килограммы ай башында уртача алганда 34 сум 27 тиен торган. Беренче һәм икенче сортлы бодай оныннан пешерелгән ипи һәм күмәч эшләнмәләре 0,14%-ка эшсезланган. Арзанлы кара чәйнең бәясе дә 0,7%-ка кимегән. 1 ноябрьгә аның килограммы уртача алганда 840 сум 6 тиен тәшкил иткән. Татарстан стат китергән мәгълүматлардан күренгәнчә 25 октябрьдән 1 ноябрьгә кадәр бер атна эчендә ярым ысланган колбаса, балалар өчен ит консервлары, туңдырылган балык һәм аш тузы да арзанайган. Хәзер дуңгыз итенең 1 килограммын 0,22%-ка арзанрак бәягә сатып алырга мөмкин. Әмма итнең башка төрләре сыер ите 0,63, сарык ите 0,39%-ка кыйммәтләнгән. Шулай ук тавык итенең 1 килограммы 0,16, майлы эремчек 1, дөге 2,68, кара бодай ярмасы 2,81, бәрәңге 2,37, кәбестә 1,34%-ка кыйммәтләнгән. Тавык йомыркасының бәясе аеруча нык арткан. Аның бер дистәсе 1 ноябрьгә уртача алганда 72,39 сум торган. Бу бер атна элек булган мәгълүматларга караганда 3,37%-ка артыграк. Ознакайда авыл хуҗалыгы ярминкәләре тулы куәтне эшли. Бу чара шәһәрнең Шифа сәүдә үзәге каршындагы мәйданда, шулай ук Актүбә бистәсендә базар каршында иртәнге саат 9-дан һәр шимбәдә уздырылып килә. Ярминкәләрнең берсен безнең коллегабыз да күреп кайтты. Тарышлары нинди генә булуга карамастан Ознакайда ярминкәләр гөрләп уза. Менә инде бүген шимбә көнне шулай ук халык үзенә кирәкле продукцияларны алырга дип ярминкәгә чыкты. Быел бәрәңгенең хакы кыйммәт диләр, ләкин менә ярминкәләрдә халык үзенә кирәкле продукцияны сайлап ала. Хәзер менә бәрәңгеләргә карасак, күпме кирәк шуның кадәр китергәннәр. Халык сайлый, ала. Инде бәрәңгенең бәясенә килгәндә, әгәр дә уртача зурлыктагы бәрәңгене сайласалар, ул 28 сум тора. Әгәр дә инде эрерәк бәрәңге кирәк икән, ул вакытта аның бәясе 35 сум. Район халкын экологик чиста, арзанлы азык-төлек белән тәэмин итү максатыннан авыл хуҗалыгы ярминкәләре уздыру дәвам итә. Билгеле булганча, ярминкәләр һәр атнаның шимбә иртәсендә 9 сәгатьтән шәһәрнең Шифа мәйданында һәм Актүбә бистәсенең базар каршында үткәрелә. Анда ит, сөт, ярма, он, яшелчә, бал һәм башка авыл хуҗалыгы продукциясе сатыла. Здесь, конечно, дешевле намного. Монда әлбәттә бәяләр күпкә арзан, шатланып чыгабыз бирегә. Шундый ярминкә оештырганнары өчен без бик шат. Барысы да безнең өчен, халык өчен эшләнә бит. Барыбызга да сәламәтлек бирсен Ходай. Шимбә көнне көтеп алабыз. Үз җирлегебездә җитештерелгән продукцияны бик сөенеп алабыз диләр Ознакайлылар. Мин Салахиева Зөлфия һәр атнаны шушы нигә чыгам. Бөтен товарлары бик уңайлы, бик сыйфатлы. Шуның өчен һәр вакыт без рәхмәт әйтәбез хакимияткә, шушылай безне куандырып сатып торсыннар. Шимбә ярминкәләре әле алга таба да дәвам итәчәк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәтебез кешеләре белән донлыклы. Нефтчелек каласында Татарстаныбызның донын еракларга илтүче шәхесләр бихисап. Араларында 100 яшәр әби апаларыбыз да бар. Шуларның берсе Махинур Биктимирова. Аны бүген шәһәр җитәкчелеге һәм туганнары тәбрикләде. Күп санлы кунаклар арасында безнең хәбәрчебез Лина Хасаншинда булып кайтты. Бүген Махинур Биктимировага 90 яшь, аныңча озын гомернең сире балалар игелегендә, хезмәт сөюдә һәм күршеләр белән тату яшәүдә. 87 елны килделәр, шул кадәр яхшы, нык яхшы күршеләр булдылар. Менә әлеге көнгә кадәр яхшы булдылар. Шул кадәр яхшы. Бик ярдәмчил, нәрсә сорап кирсәң дә отказ юк, бер вакытта да шул кадәр яхшы булдылар. Апа килгән елларда маллар асрыйдырык. Апа бит инде кибет базардан кайта да, безнең урам тулы печән җыядырык, печән чабып кайтып. Илгәре бөтен нәрсә малны бит үзебез асрыйдырык. Менә шул без кайтканча печәннәребезне киптереп, күбәгә куеп, нигә сарай башына менгереп куядырык. Үзебезнең әни кебек булды. Махинур апа Биктимированың игелекле ярдәмчел булуы аның авыл баласы булуыннан киләдер, ди якыннары. Героебыз 1931 елның 11 ноябрендә Мөслим районы Күбәк авылында дөньяга килә. Гаиләдә бердән-бер бала була. Бәләкәйдән ятим кала, баласыз туганнар үстерә. Хезмәт юлы колхозда башлана. Уже колхозга эшләйдерим инде шул 11 яшьтә. Менә чалгымда печән чабадырык колхозга. Электрик юк я, авыл җыйрап булса. Бөек Ватан сугышы елларында да колхозда хезмәт куя. Мөслим хастаханәсендә 3 ел аш пешерә, 11 ел пекарняда мастер булып эшли. 25 яшендә кияүгә чыга, ире белән 4 бала үстереп аякка бастыралар. 49 яшендә тол кала. 1987 елда Әлмәттә эшләүче малайына күчә. Бүген ул килене тәрбиясендә яши. Махинур апаның бүген 9 оныгы, 7 оныкчыгы бар. Иң бәләкәйенә 5 яшь. Озын гомернең сirri эштә. Эшләйсең дә эшләйсең. Менә гомер узаячында. Җал итеп җату, җал кылык. Менә шулай эшләдек без. Эшләдек 7 гектар чөгәндер. Язын көтен 5 гектарны алдык. 4 гектар бәрәңге алдык. Менә шушалар 90-га җиткерде инде кызым. Бүтән тормышын инде шул балаларга булышырга дип тырышып, эшләп яшәгән кеше инде ул. Ул бик хөрмәтле. Без инде аны бик хөрмәт итәбез, бик тырыш балаларга тормышы яхшы булсын дип бик нык тырышкан кеше инде ул. Ул илебез президентының район башлыгының котлау хатларын тапшырды. Юбилейны районның ветераннар советы да тәбрикләде. Сезгә исәнлек, саулык, озын гомер, балаларыгыз белән, оныкларыгыз белән шатланып яшәгез. Лина Хасаншин, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтләрне экодиктант уздыруга ярдәм итәргә һәм проектта катнашырга чакыралар. Татарстанда 14-21 ноябрьдә Бөтен Россия экологик диктанты узачак. Быел чара офлайн форматта һәм экодиктант.рус порталында онлайн форматта уза. Офлайн мәйданчыкларда теркәлү 1 ноябрьдән 13 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Экодиктант тест формасында узачак. Анда барлыгы 25 сорау. Биремнәр катлаулыклары буенча 4 категориягә бүленгән. Аларны үтәүгә барлыгы 45 минут вакыт биреләчәк. Тест барышында төрле мәсьәләләр, шул исәптән энергия һәм ресурсларны саклау, экологик куркынычсызлыкны тәэмин итү, экологик гадәтләр формалаштыру һәм экология белән бәйле башка мәсьәләләр каралачак. Диктант нәтиҗәләре буенча катнашучылар катнашучы сертификаты яки җиңүче дипломы белән бүләкләнәчәк. Җомгагызны файда белән үткәрергә телисезме? Өмәләр сезоны төгәлләнде кебек, әмма табигать һәр вакыт безнең ярдәмгә мохтаҗ. Шуңа күрә игелекле Әлмәт волонтерлары хәрәкәтен үстерү үзәге өмәгә чакыра. 12 ноябрь көнне 13 сәгатьтә Әлмәт сусаклагычының яр буе территориясын җыештыру узачак. Барлык теләүчеләр Бигеш урамы 42А адресы буенча 4 лапы ветеринария клиникасы янына килергә мөмкин. Җылырак киенергә онытма, барлык дуслар һәм туганнарыңны үзең белән ал дип язалар волонтерлар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсынуриева һәм монтаж операторы Олия Бейрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.